Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында. Йорт төзүчеләр тукталышындагы җир асты кишүендә язгы тамчылар, җәүлеләр яңгырның һава торышына карамастан туктамыйча явуына зарлана. Төн җиткәч алар уяна, Ярчалыда аварияле чокырлы юлларны ремонтлау дәвам итә. Кечек көймәләр буенча дәүләт инспекциясе һәм Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре акваториядә патрульлек итә башладылар. Бу ни белән бәйле? Йорт төзүчеләр тукталышындагы җир асты кишүендә язгы тамчылар, җәүлеләр яңгырның һава торышына карамастан туктамыйча явуына зарлана. Бу хакта Чаллылар хезмәттәше Мойзилә Шаймөхәммәтовага сөйләде. Хәзер йорт төзүчеләр җир асты кишүе шундый халәттә. Түбәдән су ага, ә җирдә зур күлләр. Регина Нургалиева аякларын юешләтмичә генә моннан үтеп булмый дип зарлана. Ә бит аңа бу юлны көн саен үтәргә туры килә. Мы стараемся обходить дальше, то есть там, где пешеходный переход, но это очень неудобно. И, я не знаю, когда эта проблема решится, говорят, что просто нет финансирования. Жылыта башлагач түшәмнән су яңгыр кебек агып төшә дип зарлана Чаллы халкы. Ә температура минуска алышкач киресенчә барысы да туңа. Хәзер бозлавык аркасында җәүлеләргә хәрәкәт итү тагын да авыррак. Шушы инде яз көннәрендә теге су басамында балалар нигә аннан йөри алмыйлар, монда без тегеннән дә киләбез дә инде. Төшергә җиск менә шушы гел була инде бу. Менә кырыдан ярылган, әнә шул сугып гел шушындай хәлләр. Видите, тут пандус, тут ходят с колясками. Как тут спускаться? Людям как вот переходить дорогу? Вообще никак. Приходится бегать через дорогу многим. Это тоже опасно. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре җир асты кишүеннән су суырталар. Шулай ук баскычлардагы бозны җыештыралар һәм реагент сибәләр. Аларның сүзләренчә, мондый хәл җир асты кишүе капиталь ремонт таләп иткәнгә килеп чыккан. Биредә ярыклар бар, шулай ук су юллардан һәм трамвай юлларыннан ага. Чөнки бу иң түбән нокта. Әлеге участокта эшләр тәүлек әйләнәсе алып барыла. Объектта дежурлык узган җомгадан бирле бара. Мойзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Иртәдән таңга кадәр эшлиләр Ярчалыда аварияле чокырлы юлларны ремонтлау дәвам итә. Безнең төшерү төркеме автомобиль юллары предприятиясе эшендә бәяләде. Сорман тракта Ярчалы проспектынан алып беренче автомобиль юлына кадәр иң авария хәлендәге участокларның берсе. Чокыр-чокырларны ямар алдыннан, аларны бокташлардан, чүпчәрдән чистартырга кирәк ди юлчылар. Смотрим, в каком размере можно их правильно отстробить, видите, чтобы нормально было. Потом, когда отстробили, опять убрали мусор, продули. Чокырларда яки тигезсезлекләрдә тупланган су югары температура тәэсирендә парга әйләнә. Ул махсус җиһазлар ярдәмендә саклана. Шуңа күрә белгечләр әйтүенчә, алар хәтта түбән температурада да эшли ала. Данная технология, она позволяет производить работы в минусовую температуру. То есть с помощью рециклера, это мобильный агрегат, который осуществляет ямочный ремонт. Мы приготавливаем специальную асфальтобетонную смесь. Бер сменада юлчылар 7 тоннага кадәр асфальт-бетон катнашмасын сарыф итә. Юлларны ремонтлау вакытында киңлеге 60, узынлыгы 15 һәм тирәнлеге 1 см кебек параметрлы чокырлар ямала. Шулай ук ярыклар шилтәре булырга тиеш. Эшләр шулай ук аэродром, магистраль һәм беренче автомобиль юлларында башкарылачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Жылта башлагач та бозга чыгу куркыныч, ул йомшара, ныклыгын югалта, ләкин кайбер балыкчылар кышкы балык тоту сезонын ябарга ашыкмыйлар. Шуңа күрә бүген кечек көймәләр буенча дәүләт инспекциясе һәм Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре акваториядә патрульлек итә башладылар. Алар белән бергә рейдка безнең төшерү төркеме дә китте. Бу Кама акваториясе, елгада балыкчылар шактый күп. Кемдер яр буена якынрак утырырга ярата, ә кайберәүләр ераккарак китә. Кечек көймәләр буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре исә куркыныч турында кисәтә. Перед тем, как пойти на рыбалку, выйти на лед, поинтересуйтесь, в каком состоянии ледовый бак.
Ләкин кайбер балыкчылар үз күзләренә һәм тәҗрибәләренә ышаналар. Аларның берсе Виктор Грейс. Беренче тапкыр балыкка барганда аңа 5 яшь була, хәзер 71. Шуңа күрә дә ул боз әле куркыныч түгел дип ышанып әйтә. Вода уходить начнет через лед, тогда уже опасно. Он начинает столбиками кристаллизоваться и проваливается. Кеше көймәләр буенча дәүләт инспекциясы хезмәткәрләре әйтүенчә, хәзер боз өсте катламлы пирог кебек. Аста боз, уртада су белән катнаш йомшак кар, өстә нечкә боз катламы. Кеше су астына да төшеп китәргә мөмкин. Как правило, начинает паниковать, лишние движения, скажем так, совершать. Одежда намокает, промокает, переохлаждается. Как минимум простынет. Кайбер балыкчыларны өйдә җитди сөйләшү көтә. Бабушка моя увидит, только она мне втык такой даст, что я уже на лед вышел. 3 дня побыл дома и на лед вышел, опять на разведку. Жена сказала, на лед не выходи, опасно, а я ее не послушал, все равно пошел на лед. А на лед нельзя выходить. Да вот наловил сегодня сколько, весь улов мой. Все, самая крупная рыба на весь день сегодня. Больше нет, опасно, да, все, больше не выйдем. Уже лед рыхлый. Ну, день-два, все, больше не пойдем. Кеше көймәләр буенча дәүләт инспекциясы хезмәткәрләре Кама һәм Мәләкәс елгаларында көн саен патрульлек итә башлыйлар. Әлегә балыкчыларны язгы бозның куркыныч икәнлеге турында кисәтәләр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Һәрбер кисәктә искиткеч тәме, Яршолыда Камчатка балыгы һәм Улдыгы күргәзмә ярминкәсе эшләвен дәвам итә. Керү автозавод проспекты ягыннан. Кызыл улдык деликатес ул организмны витаминнар, минераллар һәм аминокислоталар белән тулыландыра, иммунитетны күтәрә һәм кәефне яхшырта. В общем-то, все вкусно, конечно. Сюда, как заходишь, запах невероятный, аппетитный. Беру красную рыбу и белорыбицу. Красная чавыча, немножко икры для бутербродиков. Сегодня буду гостей угощать для жены. День рождения у нее сегодня. Вот поэтому немножко пусть побалуется. Чавычу люблю. И холодного копчения, и малосоленое. Вот все пробовала, но чавыча лучше всех. Слабосоленый не пробовал еще. Постоянно копченый покупали. А вот что-то сегодня слабосоленый взяли. Омега больше там. Салкын хорлы кыштан соң организмга витаминнар кытлыгы белән көрәштә ярдәм кирәк. Бу эшне табигый файдалы продукт астызлы балык, шулай ук салкын һәм кайнар су белән ысланган балык бик яхшы башкара. Һәр сатып алучы үзенә кирәкле деликатесны табачак, чөнки киштәләрдә 35-тән артык төрдә диңгез деликатесы бар. Конечно же, всеми любимая это чавыча. Шикарнейшая рыба, очень нежная, очень вкусная, набогата витаминами, микроэлементами. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Буквально 1-2 бутербродик, организм насыщается 7 аминокислотами. Күргәзмә ярминкәгә 18 мартка кадәр Грин Сәүдә үзәгендә беренче катка килергә мөмкин. Керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 13 по 18 марта. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Требуются грузчики, зарплата от 80 тысяч рублей. Грузчики-экспедиторы, зарплата от 60 тысяч рублей. Телефон 919 623 19 35. В связи с расширением в транспортную компанию требуются водители. Повышение квалификации до категории D за счет предприятия. 8 927 486 44 44.